Сәлем дуслар! Эфирда татар эстрадасының иң шәп, иң кайнар яңалыкларын туплаган шоу-біз тапшыруы. Гүнара, тамашачыларыбызга башта ни булганын аңлатырга кирәктер. Күрәсеңме, алар шаккатып калды. Дуслар, шаккатырга да, аптырарга да кирәкми. Бүген шоу-біз тапшыруын иң кыю, Иң шибәр һәм талантлы кызлар. кыю кызлар төркеме алып барачак. Сез әлеге мәгълүматны кабул итә торыгыз, ә без Башлыйбыз! Беренче яңалыгыбыз Азалия Зиннәттән. Җырчы Казандагы яңгырлардан качып, туган ягына кайтып киткән. Кайтуын кайткан, әмма яңгырларны да үзе белән иярткән. Бер дә кәефсезләнеп утырмыйм. Кояш чыкса, тиз генә кояш нурларында җылынып алам. Яңгыр яуса, өйдәге эшләр белән шөгыльләнәм. Әти-әниләр белән яңгырлы көн булуга карамастан урманга чыгып пикниклар да оештырабыз. Уха пешерәбез, дип уртаклашты Азалия. Ял иткән арада җырчы шулай ук репертуары өстендә эшләвен, яңа җырлар яздыруын белдерде. Молодец, Азалия, уңышлар сиңа. Сине Казаныбызда көтәбез. Сагынган чагымда хатларыңны алам, кабат-кабат тукып юанам. Айрылыш сагышын бераз басып торсам, жан җылысы бер ки хатыннан. Йөрәктән йөрәккә күперле төзелә, онытыла ерак аралар. Алышы сәгатен якынайтып төзелә, офыкларга очадыр хатлар. Йөрәктән йөрәккә күперле төзелә, онытыла ерак аралар. Алышы сәгатен якынайтып төзелә, офыкларга очадыр хатлар. Яшь талантлы җырчы кызыбыз Регина Тимербулатова җәй эзләп җылы якларга очкан. Җырчы Туниста ял итә икән. Монда 44 градус шын җәй дип кызыктырды безне Регина. Җырчы инде шәһәрнең күп кенә матур тарихи урыннарында булган. Миңа монда бик ошый ди ул. Ләкин Регинаны бөтен җирдә рус халкы булуы борчый. Кайвакыт Рәсәйдән китмәгәндә кебек дип елмайды ул. Ял итеп кайткач, иҗатка ныклап тотынырга исәп, әлегә көз җыям, диде Регина. Нигә минем тарафка тик бер күз салып үтмисең? Әллә чынлап күрмисең син, әллә йөрер дисең? Бер карасаң күзләремә, күзләрең ала алмассың. Минем утым сиңа кабар, яратмый кала алмассың. Бер карасаң күзләремә, күзләрең ала алмассың. Минем утым сиңа кабар, яратмый кала алмассың. ТМТV каналының алып баручылары Булат Бәйрәмов һәм Айрат Ильясов гаиләләре белән ял итәргә киткән. Киткән дип инде алай ук еракка китмәгәннәр. Башкортстанның Белорецк районы Абзаков курортына юнәлгәннәр. Гаиләләр белән рәхәтләнеп, саф һавада ял итик дип урап кайтырга булдык. Татарстанның табигаты матур, ләкин мондагы тауларга сокланмаслык түгел. Биредә үзенә күрә матур, дип сөйләде Айрат Ильясов. Соң мәртәбә гашык булдым бугай, соң мәртәбә йөрәк яныр күк. Синең генә назлы мәхәббәтең җаннарыма шифа табар күк. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемдә соң мәртәбә гүя уталды.
Ландыш Нигматжанова ТНТV каналы белән берлектә яңа конкурс игълан итәди. Әйдә катнашыйк. Катнашырбыз, башта шартларын әйтеп узыйк. Бәйгедә катнашу өчен Ландыш Нигматжанованың мәхәббәт угы җырына клип төшерергә кирәк. Һәм видеоларны Instagram һәм ВКонтакте шелтәрләренә TNTV Ландыштан бүләк хэштегы белән урнаштыру сорала. Араларыннан иң яхшыларын шоу-без тапшыруында күрсәтербез. Ә призга Ландыш Нигматжановадан махсус бүләк тә каралган. Шулай булгач, дуслар, әлеге шансны кулыгыздан ычкындырмагыз. Клипларыгызны көтеп калабыз. Yuku direm kalma tüngelim kalına Eşikleri tuzun son yürek biti sağda Yılmayıp gülüve Sikmele bu kuzey Tüze battın Tuttur yüreğime siyuluve Hazirinde Uzuzime kavallim uğrım Tüze battın Tuttur yüreğime siyuluve Hazirinde Min bitsin mehabetin kavım Рузилә, беләсеңме иң шәп клипны кайда төшерәләр? Чит илдәдер. Юк инде. Сыйфатлы, тамашачы күңелен яулардай клип төшерергә хыяллансаң, димәк сиңа TNTV Production'га мөрәҗәгать итәргә кирәк. Үз эшенең осталары сиңа кабатланмас клип төшерәчәк. Ә бүләккә TNTV каналында клипка 1 ай бушлай ротация. TNTV Production сезгә чын шедевр ясарга әзер. Шалтырат, яз. Менә бүген дә алар тамашачыларга үзләренең өр-яңа иҗат җимешен тәкъдим итәләр. Альбина Абрамова, минем җырым. Бергәләп карыйбыз. Әткәмен кәмнең җылысы, күңел күзем яктысы, сезгә генә күренәдер, ак биләүнең ак төсе, сезгә генә күренәдер, ак биләүнең ак төсе. Барысын да бөлеп салып, языладыр язмышлар. Яратып сынаумы әллә, язмышымда ялгыш бар. Яратып сынаумы әллә, язмышымда ялгыш бар. Болындагы чәчкәләрнең исләрен иснәр идем. Җырларым бар, моңнарым бар, булмаса нишләр идем. Җырларым бар, моңнарым бар, булмаса нишләр идем. Әткәмен кәмнең җимеше, татлыма мин әчеме, сыйпаганда үтеп ала, әнкәйнең шал чәчеме, сыйпаганда үтеп ала, әнкәйнең шал чәчеме. Әнкәйем озатып кала, кулым әткәй кулында, саклый күр мине Ходаем бу караңгы юлымда.
көнашым шул була таң нурына сусап җырлый юанышым шул була Минара, тапшыруның бу өлешендә Дамир Зиннатуллинның репортажы күрсәтелә иде. Бармысың ул? Әлбәттә, Дамир Зиннатуллин бу чыгарылыш өчен Татарстанның халык артисты, танылган җырчы Зәйнәп Фәрхетдинова белән кызыклы әңгәмә төшереп кайткан. Репортаж кызыклы гына түгел, тәмле дә. Карый калайса. Сәлам дуслар, Шоу-Без командасы бүген Татарстанның халык артисты, популяр җырчы, Татар җыры фестивале лауреаты, ТМТV премиясе иясе, регалиялар бик күп. Һәм инде ул да булса безнең Зәйнәп апа Фәрхетдинова. Исәнмез Зәйнәп апа? Исән моторым, исәннәрмсез, саулармысыз? Ничегрәк килеп җиттегез, хәлләрегез ничек? Хәлләр әйбәт, Аллага шөкер. Җәйшә, якты, кәеф күтәренке. Менә инде бик ашыгып, һәм инде әлбәттә бик теләп килдем, чакыруыгызны кабул иттем, рәхмәт чакырганыгыз өчен. Рәхмәт бик зур килгәнегезгә. Һәм инде дуслар, әйтеп узасы килә, бүген безнең сезнең өчен баллы репортаж, тәмле репортаж дип әйтәсе килә. Без бүген шоколадтан мастер-класс дигән шундый репортаж әзерләдек. Хәзер без керәбез, барысын да алдагы минутларда күрерсез. Зәйнәп апа, киттекме? Киттек, әйдәгез ясап карыйбыз. Бу безнең Лариса Чококо дип аталган компаниянең администраторы, мастер-класс үткәрә торган мөлаем шундый кыз дип әйтәсем килә. Вы знаете, из чего готовить шоколад? Знаем, вроде Какао. бабы. Какао-бобы, Вот, да, да. все правильно. Какао-бобы. Хотите попробовать их? Никогда не пробовал. Вот вы сейчас попробуете, вот из этих какао-бобов, это уже готовые какао-бобы для изготовления шоколада. То есть вот они уже в данный момент, из них можно готовить шоколад. Вот возьмите, сейчас берете его, раскусываете, но там сверху кожурка будет, вы ее убираете, эту кожурку, иначе она тоже съедобная, она между зубов будет застревать, и поэтому лучше ее убрать. Они, вот вы сейчас попробуете и мне скажете, как вам понравился шоколад? Это как орешки? Это на вкус. На вкус. Вы чувствуете, что это шоколад вообще? Нет. Это горький стопроцентный шоколад. Вот то, из чего готовят шоколад. Мы все привыкли, Прожжётно. да, мы же все привыкли к более такому нежному, мягкому шоколаду. Но основа, из чего готовится сырье, это какао-бобы. И следующий продукт, который получается из какао-бобов, это какао тертое. Не путайте с какао-порошком. Это разные вещи. Вот это стопроцентный шоколад. Следующий продукт, который получается из какао-бобов, вы, наверное, уже про него слышали, это очень универсальный, классный продукт, это какао-масло. То есть из какао тертого выжимают какао-масло. Это стопроцентный жир. Вот чтобы он стал более нежным, чтобы он стал более приятным, в него добавляют еще какао-масло. То есть как мы будем добавлять какао-масло? Как вы думаете, как нам соединить эти два продукта? Да, согреть. Какие-то чуть-чуть, да. Жылтырға, наверное, керек. Ана бүген өйрәнсәк, өйдә үзегез менә шоколад ясарга әзермез. Әзер инде, яраткан, кызыккан кеше ясап бирергә була, әлбәттә. Лариса сөйләгән әйберләр күбесе минем өчен, мәсәлән, яңалык. Сезнең өчен дә микән ул? Ишеткәнем бар, күргәнем юк. Яңалык Менә, барыбер. яңалык. Вот еще хотела у вас спросить, какие виды шоколада вы знаете? Зәйнәп апа, нинди? Молочный, горький, ну, сарах, я знаю, с разными. Подвид. Ну, что уж. Горький, особо-то молочный. Ну вот, все правильно, мы назвали почти все виды шоколада. У нас в России существует официально, так скажем, 3 вида шоколада. Это горький, он же темный. То есть в темный шоколад это без сахара. Если в него, вернее, горький шоколад это без сахара. Если в него уже добавили сахар, это уже становится темный шоколад. Молочный шоколад и белый шоколад. В белом шоколаде шоколада нет. А что это такое тогда? А Нас это... обманывают, безгә ялганлыйлар. Нет, ну, можно, если отнести какао-масло к шоколаду, то можно сказать, что это шоколад, да? То есть какао-масло, в нем белый шоколад готовится только на основе какао-масла. Вот сегодня я вам хочу рассказать, как сделать, вернее, вы сегодня, вот сейчас я вам дам шоколад расплавленный, уже какао тертый с какао-маслом, и вы будете делать тот шоколад, который нравится вам. Вот если вам нравится молочный шоколад, то вы делать будете с молоком. Если вы будете готовить горький шоколад, то в горьком шоколаде нет молока, но в нем что есть? То в нем ничего нету, да. А в темном шоколаде у нас что должно быть?
Если он у нас сладкий, то у нас добавляется туда сахар. Конечно, да. Да, вот вы можете посмотреть, кстати, можете сами помешать, потому что мы взяли 70% какао тертого и 30% мы взяли какао масла. У нас получился 70% шоколад. Вы Вот когда здесь, покупаете ага, шоколад, там тоже написано на упаковке содержание какао, например, 60, 70, там есть 90%, да. Я вам хочу сразу сказать, что в молочном шоколаде, как правило, на какао самого всего 27-34%. То есть в молочном шоколаде тоже очень мало шоколада самого. Вот. Поэтому самый, что ни на есть лучший шоколад, самый полезный, это горький. А в данный момент вы будете делать шоколад по своему вкусу, то есть то, что нравится вам. Если вам нравится, например, молочный шоколад, вы будете туда добавлять молоко, да? А что мы добавляем в шоколад? Вот там вот стоят баночки с порошочками. Как вы думаете, что в них такое? В этих баночках Пудра, с сахар. Пудра. порошком. И еще что? Вы правильно угадали? Неужели соль? Крахмал, может? Нет. Подумайте, что в шоколад кладут? Молоко сухое, что ли? Верно. Да, можно сухие сливки или либо сухое молоко. Если вы хотите горький шоколад, вы можете вот прям в таком виде конфетку одну зальете, попробуйте. Зеня апа, Хотите сахара, можете начать прямо с сахара. Да, сахар. Да, кладите с Вот сахаром. это белее сахар, То, наверное, что тут. побелее сахар, Ага, это то, что молочко. пожелтее молоко. Да. Зеня апа, үйде нинди баллы әйберләр пешерергә яратасыз? Үйдә балалар әйберләрме? Ну что, без особо-то увлекаться etmiyoruz ya. Biz бит мин мәсәлән, баллы яратмыйм, мин второй иш әйберләр, пулаулар, шуның иш әйберләр яратам. Ну, безнең җегетләребез дә инде, малайлар да яраталар андый жирный булмаган әйберләрне, күбрәк бик каты майлы булмаган әйберләрне. Авыл кызы буларак, шуңа күрә мин ипи салганнарын әнинең һәр вакыт, хәтта малларга бер чорда алар кара ипиләр салалар, кара пиштә, ничектер мал йортында. Менә шундый әйберләрне күреп, әнинең гомергә үзенең камыр ашы белән маташып, һәр вакыт bütün әйберне өйдә пешергәнен күреп үсеп, әлбәттә инде мин аларны эшли алам, мин аларны эшләгәнем бар. Зеня апа, хәзер нәрсәләр белән кайнап йөрисез, нинди эшләр майтарасыз? Ялгын әйтәсезме, яисә инде яңа сезонга әзерләнәсезме? Юбилей программама әзерләнәм. 30 сентябрьдә Алла бирсә инде Казанның иске дворец спорта дип әйтәбез бит инде боз сараен алдык без. Һәм инде шоу кыш китереп Алла бирсә, менә шушындый зур планнар белән программа оештырып ятам. Бер кайда барганым юк, вакытым да юк. Өстәвенә менә шулай әзрәк салкын тигерде, үзең күрәсең җәйнең нинди икәнен. Салкын берничә җылыта алмыйм, менә шушы җәйгә алданып чыгып, алданып йөреп. А программага килгәндә, ул программа инде әкрен генә төзелә башлады дип аңлыйм. Гомумән, ниндирәк артистлар кемнәр булыр икән дә үзегез генәме? Мин үзем генә түгел. Әлбәттә, үзебезнең менә афишада да куйдык. Сюрпризлар, котлаулар, бүләкләр, кунаклар дип куйдык, әйме? Менә Алла бирсә, чакырылган артистлар бар. Алары әйтмим, көнендә күрерсез дип әйтәсем килә инде сиңа гына түгел. Менә безне бүген караучы тамашачыларга да Алла бирсә, кунаклар бик күп булачак, бик күңелле шоу программа булачак. Чыктым да котлаулар юк, сине хавасыз әйтермен. Чыктым да котлаулар булмаячак. Ә менә җыр белән, бию белән, әйбәт шикарнейший утлар белән, современный, менә әйтергә кирәк инде, заманча бик инде матур иттереп килгән тамашачыга бәйрәм ясыйсы килә. Зеня апа, программаны әзерлисез, көз көне инде безнең Казан тамашачыларына тәкъдим итәсез. Районда, безнең Татарстан районнарында яшәп ятучы тамашачылар күрерләр микән, аларга китергәме? Bütün районга барып җитәлмим инде. Әмма минем иң зур хыялым су буенда үзебезнең авылыбызда, ык буенда үзебезнең авылдашларыма, якын тирә авылдагы шушы якташларыма шушы концерт программасының бер өлешен күрсәтеп алырга 17 августта ансына менә сырадык инде. Әйе, репетиция түгел, ул әзер инде ул программа бит минем әзер. Шуңа күрә унда репетиция булмый инде, менә мин анда чакырасым килә, Алла бирсә. Гомумән, Зөфәр абыйның хәлләре ничек икән? Күптәннән дөресен әйтәм, күптәннән күрешкәндә юк, күргәндә юк. Ничек икән хәлләре, нәрсә эшләп йөри ул? Зөфәр абый минем программама нинди җыр җырлыйм икән дип башын катырган, нинди дә матур бер җыр җырлыйсы килә. Әйе, мен берсен туган көнгә дип бер җыр әзерләгән иде. Ансын яңадан башкармый әле дип яңадан менә икенче җырны әзерләп йөри. Инде ул нәрсә әйтәсем килә? Зөфәр абыйның эше күп аның. Эшлисең, оның үзенең я бизнесы бармысың? Аны без гомумән теге солянкаларда, җыелма концертларда күрмибез хәзер. Хәзер
Әйтәләр 70 төрле аның шөгыле булырга тиеш. Әлбәттә, бу Зөфәр абыйга бик кагыла. Чөнки ул бердә тик тора торган кеше түгел. Аның башы һәрвакыт эшләп тора. Ул һәрвакыт нәрсә булса да уйлап, нәрсә булса да карап, нәрсә белән булса да кызыксынып, я булмаса шигырь язып, я булмаса көй язып утыра. Ул шундый кеше. Я булмаса баянда уйный, я булмаса фортепианога кирип утыра. Кулым кычыта, бу фортепианога уйнамыйчы булдыра алмыйм ди. Керә дә шунда утыра, керә дә шунда утыра. Әлбәттә, укып өйрәнгән кеше түгел, но аның менә шушындый сол слух инде идеальный. Идеальный, ялгыш шуңа күрә ялгышырга ярамый аның янында. Сәлим генә әйтәм. Вот. Дөресен генә әйткәндә, без инде тамашачылар да сизәдер. Сезне генә күрәбез, әлек ияләшкән инде Зөфәр абый белән бергә. Хәзер сезнең активлыгыгыз күбәйде, Зөфәр абый бераз гына активлыгы әзрәйде иҗатта. Зөфәр абый актив. Әйе. Менә аңарга бәлкем тагын Олайта, яра берәм матурак тагын бер җырым чыгар, тагын да нитермен барымын клип яздырырмын дип хыялланып йөри. Аның җитәрлек репертуарында җитәрлек җырлары. Ул бит татар халык җырларын да җырлый, каһарманнарны да җырлый, әйме. Шуңа күрә аның өчен репертуар дигән әйбер, я булмаса җырламыйм дигән әйбер мөмкин түгел. Кайда баралар, нинди планда чакыралар, мәсәлән, ул шундый планда җырлый бит инде. Күп кырлы бит инде. Талантлы кеше бит инде. Шуңа күрә Гомумән алганда Зөфәр абый иҗатта һәм без аны Алла бирсә күрәчәкбез. иҗатсыз яшәү Югалтты дип хәзер аны иҗатта барып китергә була. Әлбәттә инде, әлбәттә, аның яраткан тамашачысы бар. Ул алар өчен һәрвакыт әзер һәм һәрвакыт әзерләп тора үзенең җырларын. Шуңа күрә ул формада дип әйтергә кирәк. Менә формада булсаң, ансы иң әйбәте, мин аның турында әйтәләм, ул һәрвакыт формада. Лариса, наши формочки, наша шоколадка уже поставила в холодильник. Через сколько они будут готовы? Ну, минут 20 они будут в холодильнике у нас стоять, то есть минут через 20 у нас шоколад застынет, и вы уже сможете оценить его. Да, то, что творение своих рук, конечно, вы попробуете, поедите. Вкусный шоколад. Значит, у нас есть время. Демәк, безнең әле сезнең белән аралашып алырга мөмкинлек бар. Зинәп апа, инде әңгәмәне дәвам итеп сорыйсым килә. Ул да булса инде Зөфәр абый турында сорагач, әле мин күптән түгел генә ишеткән идем, 2003 ел яңалык булып барды, ул мәгълүмат барлыкка килгән иде. Зөфәр Билаловтан Зәйнәп Фәрхетдинова китә дип. Ул информация бар иде, ул гайбәт итеп пиар булып та чыктымы? Яисә ул дөрестән дә шулай идеме? Сез аның турында беләсезме гомумән үзегез? Соң бергә яшәгәчтен инде гайбәт кенә булган инде. Соң бәлкем берәрсе кәефсез вакытны күргәндер, я берәрсе. Шуннан да чыгып китергә мөмкин бит ул сүз. Юк, Аллага шөкер. Бу чын барлыкта булган хәл түгел инде. Юк инде җаным, каянчы барлыкта андый хәлләргә кадәр барып җиткән юк. Аллага шөкер, барсы да яхшы, киләчәкне инде шулай булыр дип өмет итәсе килә. Сезнең иҗатка килгәндә Зөфәр абый ничегрәк ярдәм итә, киңәшләрен бирәме, сез аның белән үзегезнең иҗат җимешләрегез белән бүлешеп аралашасызмы мөнәсәбәтләр? Соң әлбәттә, без бит бер ни астында торгач, бер түбә астында дип әйтәбез бит инде, әйме торгач. Әлбәттә, безнең репертуар мәсьәләсендә дә, әлбәттә, күз алдында, сүзләренә килгәндә дә, кайвакыт Зөфәр абыйның ул бик нык әйтәм бит, сүзләргә игътибар итә. Нинди сүз инде бу ди? Аркылы-торкылы, чыктым аша күпер дип әйтергә, бәйләнергә яратабыз бит инде без. Аның шәбергә ул бик тә мәгънәсе шундый, аннан-моннан җыелган сүзләргә бик нык игътибар итеп, ул һәрвакыт сүзләргә бигрәк таләпчән инде ул. Аның әйберләргә һәрвакыт игътибар итте. Ну, әлбәттә, кием миңа ошый икән. Мин аны алам. Мәсәлән, Зөфәр абыйга үзенә ошаган кино ул үзе җырлый. Безнең күңелләр бит без бергә торсак та һәрберебезнеке аерым. Шулай бит. Без үзебезчә һәрберебез уйлыйбыз, үзебезчә ничектер күз аллыйбыз бит инде дөньяны, тормышны, үзебезнең краскаларыбыз бар бит безнең һәрберебезнең. Шуңа күрә бу мәсьәләдә без таңлыйбыз бер-беребезнең бик кискен, катгый ниләр куйган юк. Мәсәлән, бу кирәкме? Но була андый моментлар әлбәттә. Кем беренче булып юл бирә? Ачуланышкан вакытларда дип әйтәсеңме? Андый ачуланышкан вакытлар инде хәзер ачуланышысы килми, беләсеңме? Юк, алай итеп ачуланышасы килми, дөресен генә әйткәндә, ситуациянең нәрсәдә икәнен без аны аңлыйбыз, ишетәбез дә бер караштан, ничектер аңарга эмоцияларны әрәм итәсе килми ачуланышып. Зинәп апа, инде улларга килгәндә улларга күчеп китик. Хәзер алар ничек яшәп аталар, нәрсә эшләр, хәлләре ничегрәк икән? Аллага шөкер, Аллага шөкер.
Барсы да яхшы. 10 класста кечесе, алысы инде әлбәттә университетта укып йөри, 3нче курс. Шуңа күрә барсы да яхшы, һәм инде безгә ярдәм итә, үзенең җырлары бар улсының. Ничектер менә шулай әлегә бара әле. Баланар, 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 йөрәктә бәгырдә балалар. Баланар, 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 йөрәктә бәгырдә балалар. Йөрәктә бәгырдә балалар, балалар. Кичкенәсе сезнең инде балалар солянкасында чыгыш ясаганын күрдек. Алысы, димәк, Булат шулай ук иҗатка тартылган. Әйе, шушы улысы безнең белән һәм әлбәттә иҗатка тартылганрак, кечесе әле бик залашып бетми. Менә Алла бирсә, минем юбилейма бик матур җыр әзерли инде, искитмәле. Шуңа күрә мин инде уйлыйм, матур булып күренер дип өземдә куркам инде чыгыш өчен. Әле ул ансы ярата әзерләнеп биткәннән соң шулай нитергә, күрсәтергә кичкенәсе. Инде җаваплы, әлбәттә җаваплы. Аллага шөкер, менә андый сыйфаты булуы да кешенең инде бик куандыра. Зинә апа, гомумән үзегез менә гадәттә бит инде бу баналь сорауга ашаса да, Зинә апа иҗат юлыннан китүен теләр идегезме балаларыгызның? Язмыш күрсәтер, карарбыз. Иҗат да бик катлаулы бер бит ул. Җиңел нәрсә түгел. Барыбер сәнгать кешесе булса гына чыгала ул дип уйлыйм сәхнәгә. Зинә апа, менә сез белә торган яшьләр арасында менә шундый кешеләр бардыр. Сез алар белән аралашасыз бит инде. Менә ошамаган якларны сез әйтергә мөмкинме? Беләсеңме, мин киңәшләр бирергә әзер, әгәр дә мин шуны гына әйтәсем килә. Киңәшләр кирәк булса, сорасыннар. Кирәк икән мастер-класслар үткәрәбез. Минем теге Ишкаралада, прям нидә концерт алдыннан килгән яшьләр белән үткәреп алганым булды. Алар киңәш биреп сораган, ничек җырлау манерасын, ничегрәк аның тавышыннан мин шундук аларга әйтәләм, ничегрәк, нинди юнәлештә, ничегрәк үзен тотарга, эшләргә. Мәсәлән, рәхим итсеннәр, сорасыннар, сөйләшербез. Мастер-класска килгәндә алар мастер-классларны сез гомумән инде сорау, җавап һәм киңәшләр шунда керә, димме? Бу безвозмездно ярдәм итә торган әйбер, димме? Андый, әйе. Мөрәҗәгать итсеннәр, рәхәтләнеп әйтәм, өйрәтәм, чыксыннар, WhatsApp'та да, директларга язып, контактларда аралашырга була ки, сораган, язып җибәргән кешеләргә мин бер кашында кире каканым юк. Әлбәттә инде озакка китә торган булса, әлбәттә инде мин аларга дәресләр, вакытларын назначать итәргә була. Барыбер дә кирәк, Бары тик файдасы булсын. киңәшне биребез, әлбәттә дә. Зинә апа, һәрбер яшь артист башлаганда инде төрле очраклар була. Тәнкыйть тә ишетергә туры килә. Сез инде әйтеп үздегез, сез башлаган вакытта тәнкыйть ишеттегезме, булдымы? Менә Зинәп апага әйткәннәр микән алай дисәм? Тәнкыйтьме? Тәнкыйтьне ишетмәдем. Беләсеңме нәрсә өчен? Тәнкыйтьне без ишетәдер конкурсларда. Без бит туп-туры сәхнәгә генә чыгып басмадык. Без бит әзерләндек башта конкурсларда катнашыр өчен. Анда жюри бар иде. Алар, мәсәлән, алар алдында чыгыш ясап, берничә жюри менә шунда синең ничек җырлавыңны күреп тора, ничек нинди җырлавыңны күреп тора. Алар үзләренең менә иң зур тәнкыйть шунда иде. Менә алар шул конкурсларда үтәлми калуың, мәсәлән, я булмаса үтүең, аларның бия бирүе, менә шуннан ук синең исемең шундан ук матур булып инде яңгырый
башлаган иде дип әйтәсем килә, әмма бар иде жюри түгел, худсоветлар дигән әйберләрне үттек радиоларда үтми калган җырлар бар иде. Мәсәлән, ул белмим, халыкчан булганмы ул. Шуңа күрә нигәдер инде ул киселеп калганнар. Менә алар зур тәнкыйть иде. Келеген шок булдымы менә сезнең җырны алмадылар, сез инде ник алмадылар икән дип. Кайчан барып йөрмәдем, бер кайчан үпкәләмәдем. Нәрсәкегә мин бума кешене гаепләм, мин үземнең өстендә үземнән эзлим мин гаепне. Мин кешене гаепләргә яратмыйм. Әлбәттә, мин үзем гаепле булып кырда калам, менә ансы инде миңа аны соравым да әйтәне. Нишләтәсең, ул менә шундый характерым булгачтым. Миңа авыр булса була, әмма мин аңарга аны әйтмим. Сөйли башласаң ул сүз күп, шуңа күрә. Киләчәктә бәлкем инде шундый ниләр туган фикерләр тупланган язмалар да булыр, ул кем белә бит ул. Мәсәлән, Сезнең уегызда китап чыгарга бар димәк, бераз нәрсәләп киткәч, димәк инде фикер. Китабым чыга, Алла бирсә, шушы юбилейга. Без аны инде әземе бармы инде китап? Алла бирсә чыккач. Бөтенесе безнең шушы юбилейга чыга, минем юбилейга китабым чыга. Менә Алла бирсә, тамашачыларга иң зур бүләгем шушы китап һәм инде әлбәттә үземнең җырларымнан торган диск булачак. Ул китап эчендә ниндирәк тематика күтәреләчәк? Гомумән сезнең тормыш яисә шоу-бизнес да керәмәндә? Юк, шоу-бизнес әлбәттә безнең сәхнә эше чагылдырган урыннар, язмалар да бик күп һәм әлбәттә анда минем бала чагымнан алып килгән хатирәләрем, истәлекләрем белән бүлешү бик кызыклы һәм күңелле моментлар әлбәттә инде. Менә сезнең шырдагы артистлар арасында конкуренция бар идеме? Бераз генә теге уздырып, мин яхшырак ясарга тиеш дип. Ул бит инде яхшы. Бар идеме андай бер? Конкуренция ул булмый калмый торгандыр инде бер качанда. Ну, менә мин сиңа әйтәм бит. Без конкурсларда һәрвакыт ярышта үзеңне күрсәтергә өйрәнгәчтен, мәсәлән, мин һәрвакыт яхшы булсын дип, һәрвакыт яхшы булсын дип үз өстендә тырышып ниттем инде. Эшләдем, мәсәлән, ул кем өчендер конкуренция булгандыр, әмма мин үземнең эшемне шул таләп иткәнчә күңелем һәрвакыт тәкъдим иттем, шул тиешенчә дип әйтәсем килә инде. Матур иттереп. Сезнең иң популяр иткән җыр нискә төшерергә әле? Алар төрле җырда төрле булдылар инде. Башта чыкканда, мәсәлән, кеше мин кабул итте, мин сине яратам дигән җыр, авыл, сусау дигән җырлар белән кабул итте. Аннан китте зәңгәр кыңгыраулар. Аннан соң инде авылым хатирәләре китте. Һәрбер җырда нинди дә булса җыр чыгып, туып торды, аны халык кабул итте. Кырда йөргән чакта кыңгырауды бүләк иткәннәре истәге. Шуннан бирле сине сагынганда кыңгыраулар чыңа ишетәме. Җирдә күктә ая барсам шунда уям синең белән очраша. Бөтен хыялларым чынга аша, зәңгәр кыңгыраулар чыңласа. Бөтен хыялларым чынга аша, зәңгәр кыңгыраулар чыңласа. Килде безнең шоколадлар. Готов. Ух ты. Держите. Сейчас будем доставать его. Нет, они будут блестеть. Сейчас они будут блестеть. Они немножко подзамерзли, да. Это же ваше же все, да. Вот эти сердца ваши. Сейчас будем доставать. Я вам сейчас покажу, как это делать. Смотрите, все просто. Просто берете и вот так вот и выдавливаете оттуда шоколадку. Они не сломаются, да? Нет. Ух ты. Да. Вот такая вот.
Красота? Вот такая. Но эту вы сами Смотри, будете молоко. доставать. Вот это уже другое, да? Да, это уже с молоком, да. Вот видите, то, что Это горький. А, нет, не горький. Да, он немножко Я застывший. могу сломать, мне кажется. Нет, не сломайте. Вот, так все надо просто, размять, вот видите? так сперва. А потом вы должны. Сейчас мы будем пить чай, да? Достар, біздің шоколадлар әзір. Лариса, все ли правильно мы сделали, да? Вы вообще молодцы большие, вы все правильно сделали. У вас получился самый настоящий качественный шоколад без добавления химии. Вы теперь можете дома делать такой шоколад, придете и вы совершенно спокойно сделаете дома такой же шоколад. Это шоколадка вам. Ага, Это пуговичка вам. спасибо. Попробуйте мой шоколад. Вот такие Менің пуговички. шоколадым қауып қаразар. Получились. Қарайбыз, нендей тәмлі болған екен. Вкусно? Нет. Не, у вас послаще. Да. Зәйнәп апағыныкі баллар болған. С сахаром. У Зәйнәп апа Вкуснее, вкуснее получилось, да. Да, мне тоже показалось, что вкуснее. И у меня тоже нормально сейчас. Надо было побольше сахара положить. Весь секрет, да, это что повкуснее получился. Нәрсе деп айтасыз? Яхшы. Мен, қызық бит, мен ясап қарағаным жоқ бит инде. Шоколадный тем, әзіріне алып башлайсың. Ну, то есть, некоторые секретики узнали, некоторые моменты, да, әйбәт, яхшы. Лариса, спасибо вам большое за такой мастер-класс. За очень вкусный шоколад. Мы надеемся, увидимся еще. Достар, біздің білән Чококо шоколад мастер-класслар өткере тұрған опамыз, қызыбыз Лариса еді. Рахмат бик зор. Пожалуйста, спасибо вам, что пришли. Вы большие молодцы. Очень приятно было с вами. Операторыбыз әйтуі бойынша да, Лариса әйтуі бойынша сіздің шоколад тәмлірек болған. Шулай айтып, енді Зәйнәп апа сіз жеңдіңіз әліге. Малайларыма, балаларға әзірлеп берелем екен. Сіздің тәжірибе көп енді пішіру бойынша. Зәйнәп апа, мына ғыммен сізге қарап тұрам да, сіздің білән көрішкен сайын, әр вақыт түрлі имидж тасыз. Шундай әйтім бар, қатын қызының ішкі дүниясында не болса өзгерішлер болса, ол шулай тыштан да өзгертіп, өзін көрсәтірге тырыша. Сіз әлі келгенде, әлі көрішкенде, чолка деп аталарын чолка білән едіңіз, бойлы келгенде башқа түрлі гүл өзгеріп тұрасыз. Бұл не сәбәплі екен? Менә мен шундай инде кеше шулай ничектер бер төрлек белән генә бармый. Ул бит ничектер төссезләнгән кебек буласыңыз. Мин тартмыйм, эчмим мәсәлән. Әйме? Шуңа күрә ничектер үзем тышка яктат белән я булмаса инде үземә ничектә булса настроение дип әйтергә кирәк. Кәеф, үземә кәеф нитәм, ясыйм, корам, әйе. Һәм инде әлбәттә бу инде шул эзләнү һәм инде үземә бер төрле стабильлек бирүнең бер төре. Зәйнәп апа, менә сезнең бармы кайсы бер кызлар битендә әйтеп куялар. Менә мин Алла бирсә исән булсам, бер нигә дә карамастан исән сау булсам да, менә шундый яшькә кадәр сәхнәдә булам. Аннан соң миңа инде ул кирәкмәс дип. Андый границалар, шикләр куйганыгыз юкмы, уйлаган бармы аның турында? Беләсеңме нәрсәкәй, ордыра. Бик орасың, әлбәттә. Орган вакытта төрле хәлләр, төрле сүзләр әйттерә. Ул нинди эшне эшләсәң дә шулай. Ардым булды, тойдым, бүтән чыкмыйм да бу басуга или бәрәңге күтәрергә борылып та карамыйм дип күреп китәсең, әйме? Шулай бит. Инде яңадан хәл алгач, яңадан шуны дәвам итәсе килә, мотор итеп эшләп бетерәсе килә. Ул тойган хәлләр була, андый хәләттә бүтән эштә дә каласың инде. Әмма яңадан ял иткәчтен кире дәвам итәсе килә. Минем алай өздереп юк, мин шуңа кадәр эшлим дә, ничек мин алдан тормышымны үземнең ниемне киләчәгемне күрмим бит инде мин. Нәрсә язган шулай булыр инде, була бирсә. Инде тәҗрибә буенча сезнең барлыгы ничә алтын барсыны саклана икән иде? Ничәне бирделәр, барсы да миндә. Әле шуңа кушылып тагын 2 ТМТВ премиясы да бар әле. TMTV бар әле безнең, әйе, минем. Шуңа күрә алар миндә бик күп, бездә бик күп алар. Рәхмәт, һәр вакыт чакырлар, һәр вакыт бүләк иттеләр. Әмдә барлык чыгышлардан, барлык алтын барсыны һәм ТМТВ премиясы алган чыгышлардан иң истә калганы, бәлки дулкынланып истә калган, яисә анда инде каушап китеп менә иң истә калган шырлар кайсылары? Фуат белән икенче улым белән иде вакытта миңа илгә китерделәр. Марат
Гараев әле үзе килде, компания белән килделәр, безгә бүләк иттеләр, идә, килеп тапшырдылар. Менә ул бик матур, әле мин язмада да бар, Алла бирсә миннән кулланам әле бер видео язмада. Шундый матур күңелле һәм истә калган бу хатирә. Һәм әлбәттә тагын бер тапкыр булды 2000 елдагысы. Ул беренчеләре түгелме соң инде ул? Мин Фуат белән идәйдем. Вот, Фуат белән идәйдем. Мин сәхнәдә ала алмадым ул барысына. Шуңа күрә әйтәм бит мин, барысы да бездә. Шуңа тагын ялгап шуны әйтәсем килә. Камал театрында чыгыш ясаганда утны сүндерделәр. Ут бетте. Аянда бишәр җыр җырлыйдыр әле нидә сәхнәдә. Шул вакытта үзмичә җырымны дәвам иттем әлбәттә. Шушы терекил җырлавның файдасы. Һәм инде әлбәттә Аллаһка шөкер, шул вакытта да без җырлап бетердек инде җырны. Мин җырлап бетердем. Как раз мин эшләгәндә булды ул хәл. Зиннәп апа менә бу нотада дип әйтикме инде кирен генә үзебезнең әңгәмәбезне тәмамларбыз. Гомумән менә шундый шоколад белән таныштык бүген. Аралаштык. Сезгә ошагандыр дип уйлыйм. Безнең тамашачыларыбызга әйтер теләкләрегез бар икәнен беләм. Әйдәгез әле, тапшырыгыз әле. Нәрсә әйтәсез килә? Шоколад кына ашап тормасагыз да дип әйтәм, әйме тамашачыларга. Шоколад кына ашап тормасагыз да, томнарыгыз мул булсын, күңелләрегез шат булсын. Әлбәттә, сау сәламәт булыгыз һәм инде эшләгән эшләрегездән һәрвакыт тәм табып, файдасын күреп, куанычлы шатлыклар белән матур итеп яшәгез бу матур дөньяда дип теләп калам. Зиннәп апа, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен һәм инде әлеге мизгелләрдә без үзебезнең яраткан тамашачыларыбыз белән саубуллашабыз. Сау булыгыз. Пока-пока. Исәнләштек, яңалыкларны да җиткердек. Репортаж белән премьераны да тәкъдим иттек. Димәк, саубуллашсак та була. Киләсе очрашуларга кадәр дуслар, сезнең белән кыю кызлар дуэты иде. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.